Бүгінгі вағызымда мен Аллах Тағаланың ғилмул ғайб, яғни яшірілген ғилім турында сөйлеп кетесім келе иде. Яғни бұл Аллах Субхану ва Тағаланың бір сифаты, ол білуші, ол яшірілген нәрсені білуші. Һәм бұл біздің иманымыздың бір түп өліші. Яғни мұсылман кіші шуңа ышана, яғни Аллах Тағаладан тыш бүтән бір кімден шул яшірілген ғилімні білмей. Валекин қызғанышқа қаршы, бүгінгі күнде біздің арабызда, хәтта біздің республикада, хәтта біздің районларда кішілер таралды. Күрәзәшілер, йолдызнамаларны интүчеләр, чыгаручылар, сихерчеләр. Һәм алар әйтәләр, алар беләләр, иртәгә нәрсә буласын, бір аднада, бір айдан нәрсә буласын. Һәм қызғанышқа қаршы мұсылман, өзін мұсылман санаган кардәшләребез, апаларыбыз, әбиләребез, бабайларыбыз шуларга барып йөриләр. Һәм бу бик зур бір хата, һәм бу куркыныч бір әйбер. Яғни біз мұсылман буларак, кабатлап әйтәм, бу безнең иманыбызның бір өлеше. Без ышанабыз, Аллах Субхану ва Тағала генә белүче. Иртәгә нәрсә булсын, бір айданмы, бір елданмы. Аллах Субхану ва Тағала ашыктан-ашык Коръән аятларында әйтә, дөреслектә нәфес иртәгә нәрсә буласын белми. Яғни Аллах Субхану Коръән Кәримдә ашыктан әйтә, нәфес иртәгә нәрсә буласын белми, һәм кайсы җирдә үләсен белми диде. Ләкин шул ук вакытта без ышанабыз. Яғни кемгәдер Аллах Тәгалә шундый мугъҗиза биргән, сәләт биргән, яки нәрсә дип мөмкинчелек биргән, иртәгә нәрсә буласын сөйләп биргән. Һәм бу ашыктан-ашык безнең иманыбызга, безнең динебезгә каршы килә торган бер нәрсә. Аңлап, шуңа уйлап, фикерләп карасак, бишеннән дә бу бик куркыныч хата икәнлеген без аңлый алабыз. Ләкин кайбатлап әйтәм, кызганычка каршы үзен мусульман дип санаган кешеләр андый кешеләргә барып йөриләр. Аллах Субхану ва Тағала Коръән Кәримдә аятларда әйтә, дөреслектә әйтте. Үзенең пәйгамбәренә әйтте. Җирдә һәм күктә шул ғилмул ғайб, яшерелгән ғилемне фақат Аллах Тәгалә генә белүче дип. Яғни Аллах Субхану ва әмер итә. Һәм монда безгә аят дип китерә, яшерелгән ғилемне Аллах Тәгалә генә белә дип. Икенче аятта Аллах Субхану ва Тәгалә әйтә, аның кулында шул ғилемнең ачкычлары, һәм ул гына моны белә дип. Яғни уйлап карасак, бу кеше киләчәкне белә дип әйтәбез икән, бу ачыктан-ачык Аллах Субхану ва Тәгаләнең аятына каршы килүче сүзләр. Ләкин без беләбез, кеше Аллах Тәгаләнең китабын, Аллах Тәгаләнең китабының аятларын инкар итә икән, ул кеше диннән чыгып китә. Һәм бу безнең хатабыз. Икенче аятта Аллах Субхану ва Тәгалә әйтә, яшерелгән ғилемне ул гына белә ди. Һәм бу моны ул кайбер пәйгамбәрләргә генә бирде диде. Яғни Аллах Субхану ва Тәгалә әйтә, кайбер пәйгамбәрләргә генә ниндидер бер өлешен белдерде. Һәм без беләбез, пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва салламның сирасыннан, яғни тарихыннан, пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллам үтергә теләгән вакытта, яғни аңар агу бирергә теләгән вакытта, яки башына таш атырга теләгән вакытта фәрештә килеп әйтә иде. Яғни сиңа зарар китергә телиләр дип. Яғни Аллах Субхану ва Тәгалә үз ние белән, рәхмәте белән кайбер пәйгамбәрләргә бу әйберне ачты. Һәм үзе пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтә иде, яшерелгән ғилемне, бу ғилемне Аллаһтан тыш бүтән бер кем белми. Яғни пәйгамбәр буларак, пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә иде, моны Аллаһтан тыш бүтән бер кем белми ди. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям Умар радиллаһу анһу хадисендә, Рияд салихиндә килгән хадистә, хадисул Умар дип әйтәләр. Умар радиллаһу анһу озын хадис, монда берничә мәртәбә сөйләнгән иде. Сахабалар белән утырган вакытта бер кеше килә, чип-чиста киемдә, кара сакаллы, ак кием. Без аны белми идек, ләкин аның өстендә сәфәрнең әсәре юк иде дип. Һәм ул утырып пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва салламга берничә сорау биргән иде. Шуның берсен ул сорады: "Я Мухаммад, кыямәт көне кайчан башлана?" дип. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям шуңа җавап бирде: "Сорау бирүче, сорау биргән кешедән күбрәк белми" ди. Яғни мин сиңа караганда күбрәк белмим, мин белмим, син белмәгән кебек диде. Субханаллах. Пәйгамбәр хайрул башар, иң хәерле кеше. Җабраил алейхиссалам иң хәерле фәрештә. Һәм алар әйтә, без белмибез кыямәт көне кайчан башлана.
Ләкин ниндидер кеше диндә намаз укый белмәгән, иртәгә нәрсә буласын мин сөйләп бирәм дип әйтә, һәм без аның янына барып, аны сорыйбыз. Бу безнең динебезгә каршы килә торган нәрсә түгелмени? Уйлап карасак. Яки йолдызламаларны ачып укып утырабыз, бу атадан безне нәрсә көтә дип. Аллаһ субхана ва тааля Аллаһтан тыш бүтән беркем моны белми дип. Яни без моңа ышанабыз икән, безнең динебезгә каршы булган гамәл. Инде без мусульман буларак фикер йөртергә тиешбез һәм моннан ерак булырга тиешбез. Яки без уйлыйбыз, менә бу кеше сихерче яки күрәзәче, ул шундый ук пәйгамбер. Чөнки Аллаһ субхана ва тааля Коръән-и Кәримдә әйтте бит, пәйгамбәрләрдән тыш бүтән беркемгә бирелмәде, кайбер пәйгамбәрләргә генә бирелде дип. Ләкин без беләбез, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям соңгы пәйгамбер иде. Аллаһ субхана ва тааля моның турында Ахзаб сүрәсендә әйтте, дөреслектә Мухаммад берәр ир кешеләрнең атасы түгел, ләкин соңгы пәйгамбер һәм Аллаһтан рәсүле диде. Яни соңгы пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям. Мондан соң пәйгамбәрләр булмады. Яни безнең бер нинди дәлил юк, бу кеше киләчәкне чыннан да белә икәнлеген. Һәм моннан тыш Аллаһ субхана ва тааля Коръән-и Кәримдә әйтә, эй Мухаммад әйтте, минем кулымда түгел ди, файда алырга яки үзенә зарар китерергә. Ләкин миндә гыйлем булса, яни Аллаһта бирмәсә, ләкин минем кулымда гыйлем булса ди, яни киләчәктә нәрсә буласын мин белә торсам ди, үземә файда табыр идем. Һәм зарардан сакланыр идем диде. Яни субханаллах, Аллаһ субхана ва тааля мисал итеп безгә дәлил итеп китерә. Яни хәтта Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям безнең пәйгамбәрбез киләчәкне белсә иде, яни ул аш утырмас иде, үзенә файда табыр иде, байлык булсынмы яки зарардан сакланыр иде. Яни шуннан мен бу вакытта зарар миңа китерә, мин беләм икән, мин бармыйм. Яки шул күрәзәчләр, мен без киләчәктә нәрсә буласын беләләр дип әйтәләр, ләкин аңа карап байымыйлар бикән. Мин шуннан да киләчәкне белсәм, мин беләр идем, мен бу көндә әйтик, хәтта шул долларның бәясе артачак. Мин доллар сатып алып, акча эшләр идем. Ләкин күп вакытта алар үзләренә ярдәм итә алмый. Һәм Аллаһ субхана ва тааля дәлил итеп китерә. Әйт, Мухаммад, кешеләргә әйт, миндә үземнең кулымда шул гыйлем булса, мин файда үстәр идем, үземә байлык үстәр идем һәм зарардан сакланыр идем дип. Ләкин без күрәбез, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям тарихында күпме аңарга зарар китереп, ул газапланды. Яни Аллаһ әйткәнчә, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, миндә бу гыйлем юк, мин белмим дип. Һәм бу кабатлап әйтә, безнең динебезгә каршы килә торган бер нәрсә. Ләкин кайбер кешеләр әйтергә мөмкиннәр. Ләкин күрәзәчнең кайбер әйткән сүзләре бит шуннан да аша бит дип. Моның турында пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Фәрештәләр лаухул махфузда, яни без беләбез, Аллаһ субхана ва тааля каләмгә әмер итте, яз дип. Дистәләгән мең ел бөтен дөньяны яратканча хәтле. Каләмгә әмер итте, яз дип. Лаухул махфузда язылган бөтен тәкъдиребез. Һәм фәрештәләр аны укыган вакытта кайбер җиннәр менеп шуны тыңлыйлар иде. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям килгәннән соң, яни җиннәрне шул теге йолдыз атылган вакытта алимнәр әйтә, шул җиннәрне фәрештәләр үтерәләр. Һәм шул вакытта шул ишеткән хәбәрне биреп җиткерә алалар икән, яни бер сүз. Ләкин пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, шул күрәзәче шул бер сүзгә ягадан 100 сүз өстәп бирә дип, җиткерә алса. Һәм моның турында Аллаһ субхана ва тааля әйтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әмер итеп, бу Шуара сүрәсенең 221-223 аятларында сезгә хәбәр итеп микән, кемгә шайтаннар ярдәм итәләр, кемгә шайтаннар бу хәбәр итәләр дип. Алар ярдәм итәләр һәр гөнаһлы ялганчыга диде. Яни сихер яки күрәзәчлек, шул гыйлем алыр өчен, шуны белән кулланыр өчен, шайтаннар җиннәргә сиңа ярдәм итсен өчен син күфрлек кылырга тиеш. Бу шарт итеп тора. Җиннәр ярдәм итми, иллә мәгәр кафирлек кылган кешегә, яни кеше күрәзәче икән, кеше сихерче икән, ул кафир. Күфрсезлек аңар күфрлек кылганчы или кылмыйчы, аңар җиннәр ярдәм итми. Һәм моның турында Аллаһ субхана ва тааля әйтә, һәр гөнаһлы ялганчыга диде. Һәм алар
ишеткән нәрсәгә яңадан ялган кушалар. Ләкин аларның күбесе ялганчы диде Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Һәм бәлки кайбер әйберләр шуңа ашадыр. Ләкин күп вакытта ул ялган. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә тыйды моны. Без мусульман буларак сихерче янында, күрәзәче янына барырга безнең хакыбыз юк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кемдә кем каһин шул күрәзәче янына барып, аның сүзенә ышанды икән, без күрәзәчегә барып, яки шул ук йолдызнамәне ачып укыдык икән, шуңа ышанды икән, шунда менә бу гафу итегез, тәһарәт ала белмичә, тәһарәтне ала белмәгән кеше безгә мәсинең bir шатлыклы хәбәр китә, яки киресенчә бер нидер авырлык көтә дип әйтүче кешегә без ышанабыз икән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, миңа ингән нәрсәгә күфрәнә кылды диде. Күфрлек кылды миңа ингән нәрсәдә диде. Бу хадис Имам Ахмад риваят кылына һәм сахих дип әйтәләр. Ягъни biz шул күрәзәчегә ышандык икән, динебезгә күфрәнә кылдык. Ягъни хәтта диннән чыгара мөмкинбез, без шуннан куркырга тиешбез. Хәтта кызык өчен тыңларга да ярамый. Моның турында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бер кеше шул сихерче янына килеп, аның турында берәрсә сораса, бу кешенең 40 көн дагасы кабул булмый диде. 40 көн намазы кабул булмый. Кызык өчен без шул йолдызнамәне укып алабыз икән, яки сөйләгән тыңлыйбыз икән, 40 көн безнең намазыбыз кабул булмый. Biz buna kуркырга тиешбез. Ләкин аяныч, кызганычка каршы, әйтәм, намаз укыган әби бабаларыбыз ниндер сихерчеләргә барып, алардан шифа эзлиләр, яки алардан ярдәм эзлиләр, ниндер югалган әйберне табырга эзлиләр, яки киләчәктә нәрсә булсын, яки Алла сакласын, дагына куркыныч сихер ясарга. Ягъни хатыны аны яратсын дип, яки ире моны яратсын дип, шуларга барып ярдәм атыннан. Ләкин бу кеше кафир. Jin ул сихерчегә ярдәм итер өчен ул зур бер күфрлек кылырга тиеш. Корбан чалырга тиеш ниндер jin өчен, яки хаис каны белән Коръән аятларын язып, шуны бәдрәфтә таптарга тиеш. Ягъни шундый катгый күфрлек кылырга тиеш. Ансыз җиннәр аңар ярдәм итми. Хәтта ул намаз укыса да, үзенә мусульман дип санаса да, асылда бу кеше шөгыльләгән эш күфрлек. Күфрлек. Бу моны эшли алмый. Мусульман кеше, намаз укыган кеше күрәзәче була алмый. Намаз укыган кеше, Аллаһта ышанган кеше сихер белән шөгыльләнә алмый. Бу дип капма-каршы бер гамәл. Һәм шуның өчен без һичшиксез моннан ерак булырга тиешбез. Үзебез өчен куркырга тиешбез. Үзебезнең кардәшләребезне, балаларыбыз, әти-әниләребез өчен куркырга тиешбез. Әйтергә тиешбез, куркыгыз. Бу әйбергә ерак, bundan ерак булыгыз, якын килмәгез дип. Чөнки бу динебездән чыгып китәргә мөмкин, без шул кешеләргә ярдәм сорасак. Һәм бу гына түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, астрологияны укыган, кызыксынган кеше ул сихер гыйлемен өйрәнә диде. Ягъни астрология нәрсә? Йолдызлар безнең ниндер гомеребезгә тәэсир итә дип. Шуңа ышану. Һәм хәтта бу да сихердән диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Астрономия түгел, именно астрология. Мин куян елында тудым, яки мин игезәкләрме, шаянармы, ягъни мин бу кеше белән уртак тел таба алам, бу кеше белән уртак тел таба алмыйм. Бу ягъни бу еш таралган. Кызганычка каршы, хәтта мәдрәсәдә укыган. Сеңнем укыта иде Мухаммадиядә, шунда сораган вакытта кызларның яртысы әйтте, без китап укыдык диде. Белая магия, черная магия дип. Кызыксын өчен, кызыксынып кешеләр укыйлар шуны. Теге күзгә карап ниндер гадание оештыру, асылда бу күфрлек. Мусульман кеше моннан һичшиксез бик ерак булырга тиеш. Якын барырга тиеш. Алла сакласын, андый кешеләргә барып, ниндер ярдәм сорарга. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, кем тиен язып, шуңа төкерде икән, ул сихер ясады диде. Һәм сихер ул ширктан диде. Ниндер пыш-пыш дип карыйбыз, кемдер тиенләп нәрсә язып куя, яки тиен язып, ясап кулда ташып дип йөриләр. Ягъни бу да бит дингә каршы кылынган гамәл. Без мусульман буларак, моны белергә тиеш, мондан ерак булырга тиеш. Чөнки бу безнең динебез.
Ул безнең җәннәткәме, җәһәннәмгә керү сорау. Ягъни без мусульман дип үзебезне санап, шундай бер эшлибез икән, без җәннәтебезне югалтырга мөмкинбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәтта әйтте бу гайбәттә, бер-берсенә яла ягу да, ул да хәтта сихрдән диде. Ягъни хәтта шундый гөнаһ икән, ул да сихр дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям китә. Шуның өчен без мусульман буларак игътибарлы булырга тиешбез. Ягъни кеше ниндидер бер теге сәйер әйбер ясый икән, андый кешедән ерак булырга тиеш. Күрәсең, мусульман кеше сихрны бетерү өчен сихрчы янына барып йөри. Бу да бит рөхсәт ителмәгән нәрсә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям каршы сихр кылдылар. Һәм ул даваланды, сихрчы янына барып түгел, бәлки Коръән аятларын укып, шул сихрны табып, ул тиеннәрне шишеп, һәм даваланабыз икән, сихрләнгән ул, җин кергән ул, давалану да Коръән аятлары белән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сөннәтенә булган усуллары белән, юллары белән дава эзләргә тиешбез. Шуның өчен галимнәр әйтәләр, кешегә күрәсең икән, кеше синдән сорый берәр хайванны китерергә. Әйдәме, кара әтәшне алып килеп корбан шал дип әйтәсең икән, инде бу сиңа бер төрле шөбһә тудырырга тиеш инде. Бу сәйер әйбер дип. Яки сиңа бер кагаз биреп, аннан ниндидер хәрефләр язылган. Коръән аятлары түгел, хәрефләр язылган. Шуны яндырып эчергәме, яки яндырып аны төтен үзеннән итергәме? Бу да сихр дип әйтә. Шулай бәлки булырга мөмкин, ниндидер әйбер биреп, шуны күмеп куй дип, үзенең бакчагамы, үй кырыйнамы? Бу да сәйер әйбер. Әйтә икән, бу сихрдән булырга тиеш. Яки хәтта галимнәр әйтә, у кеше намаз укырга мөмкин. Сихрчы намаз укырга мөмкин. Сихрчы ураза тотарга мөмкин. Сихрчы хуш кылырга мөмкин ди. Моны белән без алданырга тиеш түгелбез. Галимнәр әйтә, алар Коръән укыйлар, гысылсыз. Гысылсыз без Коръән укыйбыз икән, бу гөнаһ. Яни хәтта безнең өчен без моны белмибез, бу кеше гысыллымы, гысылсызмы? Ул безнең янда Коръән укырга мөмкин, ләкин ул гысылсыз намаз Коръән укый, яки гысылсыз намаз укый. Һәм бу гөнаһ. Ни кадәр күбрәк гөнаһ кыла икән, шул кадәр күбрәк аларга җиннәр, шайтаннар ярдәм итә. Һәм хәтта без кайбер әйтә, ул бит миңа дөресен сөйләде, минем исемен сөйләде, мин нәрсә эшләгәнем сөйләде дип. Мусульман кешегә ул аңлашыла, чөнки алар җиннәр белән эшлиләр. Безнең һәр кешенең үзенең җине бар, харин, гел кырыйда булган җин. Аның аша безнең турында бөтен серләрен сөйләп бирергә мөмкин. Ул безнең өчен дәлил түгел. Киресенчә, бу дәлил булып тора, бу кеше сихр белән шөгыльләнә. Һәм ахырда әйтәсе килгән сүз, Аллаһ субханаһу ва тааля Коръән Кәримдә әйтте: "Ла юфлиху сахир, ла юфлиху сахир хайсу ата." Сахир, ягъни сихрчы бер кашан да бәхетле булмас диде. Сихрчы кеше бер кашан да кая гына булмасын, Аллаһ субханаһу вәгъдә итә, бу кеше бәхетле булмас диде. Инде үзе бәхетле булмаган безгә дә бәхет китермәс. Һич шиксез. Киресенчә, без бу дөньяда да бәхетле булмаячакбыз. Инде кеше барып, әйе, ниндидер бер сихр ясап, ул ирен үзе янында саклап калырга мөмкин. Яки киресенчә, сихр ясап, ул кызны үзенә каратырга мөмкин. Ләкин бу дөньяда да бәхет булмас. Кыямәт көнендә һич шиксез моның өчен җавап бирергә туры килә. Шуның өчен без мусульман икән, Аллаһта ышанабыз икән, Аллаһтан китабына ышанабыз икән, инде шул әйбердән иң ерак булучылар без булырга тиеш. Хәтта безнең районнарда да, авылларда андый кешеләр бар, мәшһүр. Һәм кабатлап әйтәм, кызганычка каршы үзен мусульман санаган, намаз укыган кешеләр шуларга барып йөриләр, ярдәм эзләп йөриләр. Яни мусульман кешегә бу әйбер рөхсәт итеп динебезне югалтмый. وأقول قول هذا واستغفر الله وأتوب إليه.